Hayırlı saatte hürmetli jürmün süyüşü tamaşaçılarыбыз. Efirde sizning xatlardan tüzülüp işlengen şın көңілден muzikal құтлаулар программасы. Ең тәуге құтлау хатыбыз Емлі табиғатлы Қадыр ауылына yol ала. Илеш районы Қадыр ауылында яшәүче қадірлі тормыш иптәшем, әтигебез, дәу әтием. Рифағат Мирзаханиф улы Сәдертиновны 50 яшьлек юбилей белән кайнар котлыйбыз. Кадерле без Нәҗибә һәм Мирзаханиф Сәдертиновларның тату, уңган гаиләсендә 6нчы төпчек бала булып дөньяга килә. Бәләкәйдән үк язмыш аны сыный башлый. Ятимлек ачысын татырга туры килсә дә, якыныбыз сынмый, сыгылмый, канатларын ныгытып, рухи яктан көчле булып үсә. Күпләргә үрнәк булырлык лайыклы тормыш юлын үтә. Туган авылында урта мәктәпне уңышлы тәмамлаганнан соң армия хезмәтенә алынып, 2 ел диңгез флотында ил алдындагы бурычын үти. Туган ягына кайткач, район ички эшләр бүлегендә хезмәт юлын башлый. Күп еллар дәвамында эшләү дәверендә үзен бары тик яхшы яктан гына күрсәтә. Үз эшенә җаваплы карый, вазифа бурычларын төгәл үти. Төрле инстанцияларның рәхмәт хатлары, мактау һәм почет грамоталары, Россия Эчке эшләр министрлыгы ветераны дигән мактаулы исеме шул хакта сөйли. Спортны яратуы да профессионал үрләргә менәргә ярдәм итә. Мәктәп елларыннан ук авыр атлетика белән шөгыльләнгән Рифағат Мирзаханиф улы республика, зона, район ярышларында катнашып, Илеш данын яклый. Сабан туйларда да сынатмый, җиңүче исемен яулый. Лайыклы юлга чыккач, шәхси эшкарлык белән шөгыльләнә башлый. Кыю йөрәкле, рухи яктан ныклы, аз сүзле, шая, уңган, төгәл ир атны бер эштә куркытмый. Гаилә бизнесын алып барганда әнибез Зәлифә белән иңгә-иң куеп, аңлашып эшләп, уңышларга ирешәләр. Сәдертиновлар гаиләсе авылда иң уңганнардан санала. Безне, кызлары Гөлчәчәк, уллары Рәмисне тәрбияләп, белем алырга ярдәм итеп, зур тормыш юлына чыгардылар. Гөлчәчәк гаиләле, тормыш иптәше Айнур белән кызлары Диананы үстерәләр. Рәмис Башкорт аграр технология колледжының 3нче курсында белем ала. Спортны яратуын Рифағат Мирзаханиф улы улына да яктыра. Рәмискә бар кирәк тренажерларын алып, тренировкалар өчен бүтән шартларда тудырып, шәхси спорт залын җиһазландырды. Алма агачынан йөрәк төшми диләр, Рәмис тә әтисенә охшап спортны үз итте. Кол көрәше, армрестлинг буенча район, республика ярышлары җиңүчесе. Кадерле кешебез, сөекле тормыш иптәше, кайгыртучан әти, хәстәрлекле дәү әти, ярдәмчел туган, олы җанлы, кешелекле ир ат. Нинди генә эшкә тотынса да кулыннан килә. Әнибез Зәлифә Нәкыйп кызы белән матур гаилә учагын корып, күркәм йорт тергезеп, янып, ямьле итеп тормыштан ям тәм табып яшиләр. Якты йөзләре, җылы карашлары, өстәл тулы тәмле сыйлары белән каршы алып, безне кунак итәләр. Бакчаларында нинди генә матур гөлләр юк. Абзар кура тутырып, мал-туар, кош-корт асрыйлар. Кадерле тормыш иптәшем, әтиебез, дәү әтием. Син безнең алтын баганабыз. Безнең өчен зур терәк, нинди генә авырлыклар, проблемалар килеп чыкса да, синең акылыңа, төпле киңәшләреңә, көчле билекләреңә, ныклы аркаңа таянабыз. Син булганга безгә бернинди җил яңгырлар тими. Бүген сиңа бары тик ихлас, йөрәктән әйтелгән сүзләр генә юлыйсы килә. Без сине бик нык яратабыз. Барысы өчен дә зур рәхмәтләребезне әйтеп, башыбызны иябез. Сиңа сәламәтлек, бар уй-хыялларыңның тормышка ашуын, җан тынычлыгы, мул һәм бәрәкәтле тормыш телибез. Юлдаш булып гомер юлларыма, син тотынгач минем кулларыма, сибелеп кояш чыкты күкләремә, минем барлык яшәр елларыма. Шатлык һәм кайгыны уртаклашып, тормыш юлын үттек җитәкләшеп, авыр чакларда һич
kalmadık şaşıp. Şatlansak, gitmedik şikten aşıp. Senden başka bir çeşeksiz gül min. Sensiz min bari yarlı turur idim. Kökü kibik zarlı bulur idim. Bulur idim kamışsız bir gül min. Sen bulmasan, sığar kanat bilen meni şek talpınır ışar idim. Turmuşның bu yaman zor bәхетен ничек кышык җыеп кышар идем. Минем барым, ныклы терәгем син, асыл ярым, керсез йөрәгем син. Саф күңел теләгән теләкләрдән, кабул булган изге теләгем син. Иң изге теләкләрдән тормыш иптәше Зәлифә, балалары Гөлчәчәк, Айнур, Рәниз, анагы Диана. Хөрмәтле юбилярыбыз Рифагат Мирзаханов улы, biz de жылы эчтәлекле хат юлларына кушылып, сезне гомер бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Бүгенгедәй сезнең өчен җан атып торган, сезне хөрмәт иткән якын кешеләрегез һәр вакыт яныгызда булсын. Сәламәтлек белән, бәхет шатлыклардан торган юллардан гына алдагы гомерегез дәвам итсен. Шулай бергә каршылаш шатлыклы бәйрәмнәрегез әле алда көтеп торсын. Җырлы моңлы сәламнәребезне кабул итеп алыгыз. Güzel yaşav bəxit bilsən günə qədrin yoğaltma bəxit şadlığının sima kilgən qədrin seni miğa hər vaqt ki